Йортлар ишегаллары үрмәкү чиясын хәтерләтте. Балалар төрле уеннарда, мастер-классларда катнашты. Мария Сафонова Ленинград урамында яши, бирегә әнисе белән килгән. Ул беренче булып халыклар дуслыгы йорты оештырган интерактив майданчык янында тукталды. Я сюда подошла, потому что мне очень нравится. Очень интересно. Ишегалды территорияләрен ачу өчен бәйрәм рухында узды. Йортларда яшәүчеләрне әлеге уңайдан Дамир Ишкенеев котлады һәм үз теләкләрен җиткерде. Мы подготовили интерактивные игры, которые знакомят наших ребят с национальными костюмами, а также с народами, которые проживают в Поволжье. Я надеюсь, что вы совместно с управляющими компаниями будете следить за за своими дворами, содержать в порядке, сажать цветы. Это строилось на долгие годы, чтобы вам было жить комфортно. Шунда ук шәһәрне яшелләндерү буенча район конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Кеннән-кен Нырлатта бик матур аллеялар, бик матур урамнар, йортлар төзелә. Моны ис китмәле. Бөтенебез бергә сакласак, матур чәчәкләр утыртсак, бөтенесенә дә тагын да яхшырак, матуррак Нырлат булыр иде. Мария Мандрейкина ике бала анасы. Балаларыбызга уйнау, үзебезгә рәхәтләнеп саф һава сулау мөмкинлеге булу зур нәрсә дип саный ул. Это здорово, что вы так решили сделать красиво здесь. Өлкән буын вәкилләре дә төзек матур ишегалды булгач, йортларына якын елларда капиталь ремонтта килер дигән өмет белән яшиләр. Территорию облагородили. Все нормально. Мы довольны нормально. Маленько облагородили. Все озеленяем. Быел Нурлатта республика программасы кысаларында 17 ишегалды төзекләндерелде. Эшләрнең смета бәясе 57 миллион сум. Республикада безнең ишегалды программасы 4 ел гамәлдә. Резидә Генәева, Ишат Мәхмүтов, Айгөл Сергеева, Нурлат хәбәрләре.